Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Вазгыят үзгәрми. Инде берничә атна кибет җитәкчеләре алып чыга алмый торган шүпшәр аркасында Чаллылар йортларында тышканнар пәйда булды. Төп максат шәһәрдә юл хәрәкәте кагыйдәләре үтәлешен контрольдә тоту. Безнең төшерү төркеме ЮХИДИ инспекторлары белән рейдка чыкты. 4 аяклы яңа актер эзлибез. Мастеровые театрында ачык вакансия. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 58 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәулектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 9 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8874 очрагы билгеле. Аларның 7827-се терелгән, 35-е узган тәулектә. Теманы дәвам итеп, Чаллының йогышлы ковид госпитальләрендә кайнар элемтә оештырылды. Аның буенча пациентларның туганнары дәваланучының хәле турында мәгълүмат ала алачак. 5-нче шәһәр хастаханәсендә кол үзәк номеры 396521. Эш графигы иртәнге 7-дән кичке 7-нче яртыга кадәр. Белешмәләр өчен стационар телефон номеры 8987 008 5043. Икенче шәһәр хастаханәсе терапия бүлеге телефон номеры 79 90 21. Реанимация бүлеге телефон номеры 79 90 19. Сугыш ветераннары өчен госпиталь стационарның кабул итү бүлеге телефоны 79 30 03. Шалтыратулар тәүлек буе кабул ителә. Һәм исемлекне БСМП тәмамлый. БСМПның белешмәләр өчен телефоны 30 48 56. Анда көн сайын иртәнге 8-дән кичке 6-га кадәр шалтыратырга мөмкин. Татарстан эшкуарларын беренче тапкыр узачак Ритм социаль эшкуарлык форумында катнашырга чакыралар. Чара коронавирус пандемиясы чорында эшкуарлар алдында туган проблемалар һәм мөмкинлекләр турында фикер алышуга багышланачак. Форум 1-12 ноябрьдә онлайн форматта уза. Чараның төп максаты кризис чорында социаль эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтү. Форумда экспертлар уңышлары турында сөйләячәкләр, шулай ук мастер-класслар тәкъдим ителәчәк. Яңа формат катнашучылар географиясын киңәйтергә мөмкинлек бирәчәк. Аларга кризисны җиңүнең уңышлы ысулларын аңлату белән беррәттән алга таба үсү өчен өстәмә этәргеч алу мөмкинлекләрен дә аңлатачаклар. Ярдәм итегез безгә, кимерүчеләр һөҗүм итә. Халык репортеры конкурсы кысаларында безнең редакциягә 28-дә 11 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр кимерүчеләрнең барлыкка килүнең сәбәбен 103-нче универсам янәшәсендә урнашкан хуҗасыз шүплек белән бәйли. Биредә яшәүчеләрнең күп саны мөрәҗәгатләре, шулай ук безнең телеканалда берничә тапкыр чыккан сюжетлардан соң да хәл үзгәрмәгән. Бер атна элек шүпшәр проблемасын Автозавод районы хакимияте үз контролена алган, әмма нәтиҗә һаман да юк. Такой же беспредел не может быть. Обойдите все магазины. Вот, какой магазин? Там чистота. А здесь дворника нет. Как он построился, вот ремонт делали, 5 отдали, так дворника до сих пор нет. 105-нче сәүдә үзәге янындагы хуҗасы шүплек 28-дә 11 йортында яшәүчеләрнең иң борчыган проблемаларының берсе. 9 айга якын кибет администрациясе шүпшәрне вакытында чыгаруны җайга сала алмый. Бердә яшәүчеләрнең мөрәҗәгатләре дә, яңалыклардагы сюжетлар да, административ штрафлар да ярдәм итми. Җыелган калдыклар кимерүчеләр һәм тараканнар өчен уңайлы урынга әверелде. Тут на свалке бегают, там бегают мыши. И эта свалка, между прочим, еще с прошлого лета раз была, вроде бы убрали, второй раз 2 недели назад и убрали, и так это постоянно вот там. Халык репортеры кысаларында безгә көндез подъездда иркенләп йөрүче тышканнар турында видео килде. Кадрларда күренгәнчә кимерүчеләр кешеләрдән курыкмыйча баскыч майданчыклары буйлап йөгерә, аннан соң фатирларга юл эзли. В нашем конкретно во 2-м подъезде постоянно обитают мыши. И летом, и зимой, и весной. Они людей не боятся, по 2, по 3 бегают, играют. Короче, это безобразие. Автозавод районы хакимияте территорияны шүпшәрдән вакытында чистартмау факты буенча административ җаваплылыкка тарту турында милекчегә хәбәр юллады. Шулай ук тиешле чаралар күрү өчен Роспотребнадзорга хәбәр итте. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар.
Иң мөһиме куркынычсызлык. Шәһәрнең дәүләт автоинспекциясе административ хукук бузуларны профилактикалау буенча көн сайын чаралар үткәрә. Инспекторларның максаты гражданнарның юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүне контрольдә тоту. Лилия Гатина чираттагы рейдта булып кайтты. ЮХИД хезмәткәрләре постлары шәһәрнең төрле өлешләрендә урнаштырылды. Инспекторларның төп максаты шәһәрдә юл хәрәкәте кагыйдәләре үтәлешен контрольдә тоту. Обращение с гражданами к культурным вежливым, соблюдать законность. Попасть на машину вольно, разойдись. Безнең тикшерү төркеме инспекторларга Орловка бистәсе янында кушылды. Нигездә кагыйдә бозулар куркынычсызлык кайышын электермәүгә, пычрак номерларга, автобус полосасы буенча хәрәкәт итүгә, шулай ук тәрәзәләрне караңгылату нормаларын бозу белән бәйле иде. Знаете, из-за чего вас сейчас остановили? Из-за секции. Что вы сейчас будете делать? Уберу и все. А до этого как-то вы нарушали ПДД? Никогда в жизни. Смотрим, у вас есть сейчас сетка. Да. Вы знаете, что с сеткой нельзя ездить? Да. А почему ездите? Можем устранить. Ну а раньше вы знали, что вот нельзя с сеткой ездить? Да. Но при этом ездили. Рейд барышында бер сәгать эчендә техник яктан төзексез транспорт чарасы белән идарә иткән өчен 20дән артык машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылды. В соответствии с частью 3.1 статьи 12.5 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях за нарушение требований к светопропусканию автостекол предусмотрено наказание в виде административного штрафа в размере 500 рублей. Кроме того, сотрудники ГИБДД предупреждают водителя о недопустимости дальнейшего эксплуатации транспортного средства с затемненными стеклами и требуют привести их в соответствии с нормативами. Чаллы шәһәре буенча дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеге турында искәртә һәм юлларда бик игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа актер эзлибез. Чаллының мастеровый театры 4 аяклы яңа актер эзләү турында игълан итте. 3 ел дәвамында биредә «Эт йөрәге» спектаклендә Чага кушаматлы эт уйнаган. Хәзер хуҗасы белән бергә ул Воронежга күчеп киткән. Артист эткә карада таләп бер, аның тукымы. Ул дворян яки башка тукымлы булырга тиеш. Җинесе мөһим түгел, ләкин хайванның тәрбияле һәм тиз өйрәнүчән, тыңлаучан булуы шарт. Моннан тыш, этнең хуҗасы 4 аяклы дусты белән бергә репетицияләрдә, спектакль барышында һәм фестиваль мәйданчыкларында да була алуы мөһим. Атнага 2-3 тапкыр диңгез балыгын ашау организм өчен бик файдалы, диетологлар шулай дип раслый. Әмма кайдан сыйфатлы һәм чиста диңгез продуктларын табарга? Җавап бар. Чаллыга беренче тапкыр Камчаткадан диңгез деликатеслары кайтартылачак. Анда теләге булган һәркем балыкларның зур ассортименты белән таныша алачак. Чаллыга беренче тапкыр Камчаткадан 20дән артык диңгез деликатеслары кайтарылачак. Белорыбица, палтус, тунец, горбуша, кита, киш, һәм чавыча. Кызыл уалдыкларның 4 төре. Күргәзмәнең тагын бер горурлыгы Камчатка крабы. Краб ите организмда җиңел үзләштерелә һәм алыштыргысыз аминокислоталар һәм төрле файдалы компонентлар белән байыта. Моңа 10 ноябрьдән 15 ноябрьгә кадәр Экспокама күргәзмәләр үзәгендә көндезге 10-нан кичке сәгать 7-гә кадәр шәхсән инанырга мөмкин. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш атналары теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Санаторий ШФЛСУ Ижминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф. Глазная клиника Газизовых. Лечение близорукости у детей. Новый город 1408. Телефон в Набережных Челнах 35 75 75. Требуется специалист по обслуживанию электроники и организации ремонта электрооборудования, станков с ЧПУ. Телефон 8 960 084 05 75. 8 960 084 05 75.